Дуслар, мин сезне жаңа жыл белән котлыйм. Бу киләсе елда сәламәтлек сезгә, яхшы уңышлар, гаиләләр, дөньяда тынычлык булсын. Әти-әниләргә шалтыратыгыз, әби-бабайларга шалтыратыгыз. Әйдәгез, киләсе елда үзара татарча гына сөйләшәбез. СМС татарча гына язабыз. Бу җыллар безнең ил өчен азрак мәшәкатьле, катлаулырак. Менә бергә булайык без. Бербезгә бербез булышып. Менә штаб яшьләре, без сезне бик яратабыз, һәрберегезне. Шуңар инде күп кашан күрешмәсәк, ничек хәлләр диеп кайгырабыз сезне күрмәсәк. Шулай итеп бергәләп булайык киләсе елда. Жаңа уңышлар безгә и сездән күбрәк инициатива менә, чаралар безгә оештырырга күбрәк сездән кирәк, нәрсә сез теләйсез. Кемне чакырырга, ничек безгә утырырга. Менә хәзер ифтарлар була. Хәзер безнең инде менә шуңарда катнашу кирәк. Барыгызда да җыябыз. Барыгызны да без бик чакырабыз, бик яратабыз. Шулай итеп бергәләп булайык, ифтарларны уздырайык. Нинди сезнең өметләр, нинди сезнең хисләр бар иштә. Менә ныграк шуның турында уйлagыз. Нинди хисләр минем, нинди өметләр Алла Тәгаләдән сорагыз. И Алла Тәгалә сезгә бирер, и сезнең дугаларны кабул итәр. Менә зур рәхмәт безнең белән бергәләп киләсе елда да шулай булырга язсын.